Тапшыруыбызны дәвам итеп, алдагы кытлау сәламен яңа Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 67 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Саддаров Мөнир Абдрәшит улы каршылый. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Зәйтүнә Зиннәт улыбына. Улы Ирек, килене Оксана, оныгы Риналь. Улы Илдус, килене Гөлия, оныклары Алсу һәм Алия. Кызы Иркә, кияве Рамил, оныклары Ранил, Амина һәм Расил, кода-кодагыйлары кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Җир шарында иң тыйнак, иң йомшак күңелле, олы йөрәкле, гадел булган ир-ат безнең бәхеткә яраткан җан юлдашым, әтиебез һәм бабакаебыз булып туган. Минем өчен ул иң яраткан, иң ышанычлы, күңелемә иң якын булган кеше. Аллага шөкер, бер-беребезне хөрмәтләп кенә яшибез. Яратканым бар хыялларымны да тормышка ашырырга тырыша, һәм аныкы барысы да барып чыга. Ул минем дустым да, ирем дә, киңәшчем дә. Бары аның белән генә мин иртәгесе көндә курыкмыйча күзем ачам. Без балаларыбыз белән бик горурланып яшибез, шундый әтиебез булганга. Үзенең тырышлыгы аркасында ул бер авырлыклардан да курыкмый. Күп сынаулар төште безнең башка, ләкин бернинди язмыш җиле дә безне аяктан йыгып айыра алмады. Мәхәббәтегезнең көчле булуын бүген инде еш кына кунакка кайткан оныкларыбыз дәлилли. Күрәсеңме, без үз бәхетебезне никадәр үзебез җиңеп алдык. Мин гомер буе синең артыңда ышанычлы килеш яшәдем. Рәхмәт сиңа җаным барысы өчен дә. Үзе килгән бәхет, бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Әнә шундый сүзләр вакыт-вакыт телеп ала минем бәгырне. Ялгышулар үткәннәрдә калган. Бүгенге без бигрәк кадерле. Мөнирем белән соңгы көнгә кадәр бергә үтсәк иде гомерне. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык күрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Әтиебез бер генә көндә тик тормый. Әле һаман да үзе яраткан һөнәрендә эшләп безгә ярдәм итә. Ансыз безнең чәчү дә, урак өсте дә узмый дигәндәй. Шатланышып без гел туган өебезгә кайтабыз. Чөнки әти безне мунча ягып, әниебез табын кырып, җылы кочакларын җәеп каршы алалар. Бу узак булса иде әле кадерлеләребез. Барысы өчен дә рәхмәт әйтеп, яратабыз дип әйтәсебез килә. Горурланып сокланабыз әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән, ике чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап, үрнәк алып яшибез. Без яратабыз сине әтиебез. Бер кайчан да картаймасаң иде. Моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй туган көнең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Хөрмәтле Мөнир Абдрәшитович, тормыш иптәшегез һәм бала оныкларыгыз сезне туган көнегез белән котлап, алтын йөрәгегез, бар яхшылыкларыгыз өчен рәхмәт әйтәләр һәм үзләренең музыкаль бүләкләрен дә тыңларга чакыралар. Мәшәкатьле бу дөньясы, башны булмый барып артка. Эшләр диеп гөл чабабыз, кайтыйк әле туган якка. Мәшәкатьле бу дөньясы, башны булмый барып артка. Эшләр диеп гөл чабабыз, кайтыйк әле туган якка. Кайтыйк әле туган якка, кәрик әле үскән йортка. Хәтерләтеп балачакны, искә алып үсмер чакны. Рәхмәт әйтеп әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә. Гомерләрен озын айтып, кайтыйк әле туган якка.
туганнар, сибелгәнбез төрле якка, җыелышып күрешергә. Кайтыйк әле туган якка, бергә үскән бер туганнар, сибелгәнбез төрле якка, җыелышып күрешергә. Кайтыйк әле туган якка, кайтыйк әле туган якка, керик әле үскән йортка, хәтерләтеп балачакны, искә алып үсмер чакны. Рәхмәт әйтеп әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә, гомерләрен озынайтып, кайтыйк әле туган якка. Көйләр бик тиз уза, әткәй-әнкәй исән чакта. Туктап алыйк, вакыт табыйк, кайтыйк әле туган якка. Көйләр бик тиз уза, әткәй-әнкәй исән чакта. Туктап алыйк, вакыт табыйк, кайтыйк әле туган якка. Кайтыйк әле туган якка, кайтыйк әле туган якка, керик әле үскән йортка, хәтерләтеп балачакны, искә алып үсмер чакны. Рәхмәт әйтеп әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә, гомерләрен озынайтып, кайтыйк әле туган якка, кайтыйк әле туган якка.